Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хисматуллина, исәнмесез? Ясалма түбәләрне сүтәргә Нижний Дәрейту компаниясе шундый карар чыгарган. ВИЧ статусыңны тикшер. Шәһәрдәшләр бушлай рәвештә СПИД үзәгендә экспресс-тестирование үтә ала. Тулырак Эльвина Андрова сюжетында. Осталыкта көч сынаштылар, Чаллыда яшь белгечләр чемпионатының сайлап алу этабы башланды. Бу хакта тулырак Мәрьям Файрушина сюжеты. Торак йортларда ясалма түбәләрне сүтәргә таләп итәләр. Әлеге проблема белән безнең редакциягә шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Нижний Дәрейту компанияләре шундый карарга килгән. Бу хакта алдагы сюжетыбыз. Кыш әле башланмаган, балконнарда законсыз урнаштырылган кызырыкларга каршы көрәш кызганнан-кыза бара. Йортта яшәүчеләрнең куркынычсызлыгын тәэмин итү максатыннан түбәләрне сүтәргә таләп иттеләр дип аңлаттылар безгә Идәрә итү компаниясында. Үз белдеге белән төзелгән кызырыклардан еш кына кар җыела. Язуны ул бүстәңгеләренә әверелә, бу фаҗигага китергә мөмкин. В случае, если с подобного самовольно устроенного козырька снежная шапка или скопление льда нанесет травму или ущерб жизни и здоровью граждан, то виновником в этом случае будет собственник жилого помещения. И в случае выявления опасных участков жителям выдается предписание на либо демонтаж данного сооружения, либо на приведение его в соответствии с проектными заключениями. Проблема юктан гына тумады диләр белгечләр. Күп кенә шәһәрдәшләр мустақил рәвештә балконнарына кызырыклар куя. Моны алар проект оешмасы белән килешмичә башкара. Бу гамәлләр законсыз дип таныла. Нигездә мондый йортлар Чаллының иске шәһәр өлешендә күп. Демонтаж турындагы таләп шәһәрдәшләрне аптырашта калдыра. Даже когда дождь, когда что, как без козырьков-то? Никак. Вот у нас тоже крыша есть, вот 5-й этаж у нас, там тоже козырек есть. Я просто весной, когда льдинки собираются, я раз палку возьму какую-нибудь и убираю, и все, чтобы это, вниз не попало, и все. Я тоже на 5-м этаже живу, и у меня есть пластика. Ладно, у меня там крайний дом на Каму смотрит, да, 5-й этаж. А вы извините, если он козырек снимет, у него все затопит, балкон обвалится. Логики никакой абсолютно. Бу очракта нәрсә эшләргә һәм бу проблеманы кызырыкларны алып ташламый гына хәл итү мөмкинме дигән сорау белән без юристка мөрәҗәгать иттек. Илнар Сафин аңлатуынча, торакны яңадан планлаштыру, шул исәптән кызырык урнаштыру проект документларында чагылыш табарга тиеш. Югыйсә Идәрә итү компаниясе күрсәтмә бирергә хокуклы. Зависит от самого предписания, что там написано. Если написано, например, демонтировать, то в принципе сейчас согласовать этот козырек уже невозможно. Необходимо сначала провести демонтаж, после этого обратиться в исполнительный комитет для того, чтобы согласовать этот проект, и после этого установить его заново. Законсыз кызырыкларны демонтажлаудан котылып булмый юрист. Хәтта милекче проект белән инде кертелгән үзгәрешләрне килештерергә тырышса да, штраф алырга мөмкин. Моннан тыш Идәрә итү компаниясеннән күрсәтмә үтәлмәсә, милекчекнең эшен судка тапшырачаклар. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне дә берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. 1 декабрьдә бөтен дөнья СПИДка каршы көрәш көне узачак. Ул инде 30 елдан артык билгеләп үтелә. Аның кысаларында халык арасында ВИЧка ирекле тест үткәрүне җәлеп итү буенча акциялар үткәрелә. Безнең хәбәрчебез Эльвина Андрова үзенең ВИЧ статусын беренчеләрдән булып тикшерде. Шәһәрнең СПИД үзәгендә ачык ишекләр көннәре ноябрь ахырына кадәр булачак. Бу чорда эпидемиологлар ВИЧ югының куркынычы һәм саклану ысуллары темасына багышланган лекцияләр белән уку йортларына һәм эш урыннарына чыгалар. Безнең шәһәрдә авыру очраклары күбесенчә хастаханәгә кергәндә тикшерү үткәндә беленә. Шәһәрдәшләребез эш көннәрендә безгә килеп 3 сәгать 8-дән 3 яртыга кадәр экспресс-тест үтә алалар. Экспресс-тестлар халык арасында популярлык казанды, чөнки аларны үткәрү җиңел һәм тиз, аноним рәвештә уздырыла. Иң мөһиме тикшерүнең дөрестлеге 99%-тан артык. Экспресс-тестлар масса күләм профилактик чаралар үткәргәндә генә түгел, шулай ук билгесез ВИЧ статуслы йөкле хатын-кызларга медикаментоз ярдәм күрсәткәндә дә кулланыла. Безнең иҗади төркем дә экспресс-тест үтеп, үзенең ВИЧ статусын тикшерергә булды.
Ауыртыр дип курыккан булсам да, процедура вакытында уңайсызлыклар булмады. Тест өчен бармактан бер тамчы кан алына. Нәтиҗә берничә минуттан соң әзер. Күбесенчә кешеләр үзләренең ВИЧ белән авыруларын очраклы рәвештә белә дип белгечләр. Табиблар сөйләвенчә, кеше зарарлану куркынычы турында никадәр иртәрәк белсә, шулкадәр яхшырак. Бу очракта шундук СПИД үзәгенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бер ай дәвамында дәвалану, шулай ук 1 ел белгечләр күзәтү астында булу зарарлануны булдырмый калырга ярдәм итәргә мөмкин. Табиблар ВИЧ статусын билгеләүгә тестны даими елга 1 тапкыр узарга киңәш итә. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Һөнәри осталыкта көч сынашалары шәһәрдә яшь профессионаллар төбәк чемпионатының сайлап алу этаплары башланды. Әгершалы педагогика көллиятендә катнашучылар мәктәптә музыка укыту компетенциясендә ярыша. Нинди ул заманча музыка укытучысы Мәрьям Файрушина белеп кайтты. Чемпионатта катнашучылар жюри әгъзаларына җыр инсценировкасы дип аталган бәйге биремен тәкъдим итә. Әзерлек вакыты нибары 20 минут. Музыкаль әсәрен тыңлап бию куярга кирәк. Экспертлар катнашучыларны бәяләгәндә хореографияны да, артистлык сәләтләрен дә исәпкә ала. Келәм зонасыннан да чыгарга ярамый. Монда һәрбер бал кадерле. Мин Арча педагогика көллиятеннән килдем. Бу чемпионатта мин инде 2нче тапкыр катнашам. Миңа монда бик ошый. Быелны тагында результатларымны күтәрермен дип уйлыйм. Экспертлар әйтүенчә, заманча музыка укытучысы күп кырлы белемле булырга, мәгълүмати технологияларны актив кулланырга тиеш. На данном этапе учитель музыки, он же игропедагог, он же звукорежиссер, он же арт-педагог, он же организатор. Включает эта профессия в себя все. Иң яхшы музыка укытучысы исеме өчен Чаллы, Орча һәм Лениногорскидан 6 катнашучы көрәшә. Чемпионат барышында алар ачык дәресләрдә үткәрәчәкләр. Әлеге компетенция буенча җиңүчеләрне 15 ноябрьдә сайлаячаклар. Алар Красноярск шәһәрендә үтәчәк, бөтен Россия сайлап алу этабында катнашачаклар. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Шәһәрдәге беренче телевидение оештыручы, беренче татар радиосына нигез салучы, күренекле журналист һәм язучы. Үзе китапханәдә Рахман Шафигуллинның иҗатына багышланган кичә узды. Быел язучы 70 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Аның еллары чорлаган каләме әсәрләр язуын дәвам итә. Рахман Шафигуллин очрашуга килгән иҗатташлары, дуслары, хезмәттәшләре белән хатирәләре һәм алга куйган максатлары белән уртаклашты. Рахман Галимович Татарстан һәм Чаллы тарихына үзенең исемен алтын хәрефләр белән язып куйган олуг шәхес. Иң зур омтылышым шәһәрдә телекомпания булдыру иде, ди Рахман Галимович. Ул Татарстанда гына түгел, Россия күләмендә дә беренчеләрдән булып шәһәр телевидениесын һәм радиосын эшләтеп җибәргән. 1992 елның 29 декабрендә Чаллы ТВда беренче тапшыру эфирга чыга. Культура каналыннан 20 киловатт ешлыктагы передатчиклар актанышлар да карады безне бөтенсе менә шулай итеп безнең Чаллыны телевидениесе барлыкка килде. Рахман Галимович очрашуда соңгы 2 елда Казанда яшәү, аныклар тәрбияләү һәм иҗат белән шөгыльләнү турында сөйләде. Ул күптән түгел Чаллы милициясе хезмәте турында Качкын исемле повестен тәмамлаган. Хәзер исә татарларның беренче бөтен дөнья сугышында катнашуы турындагы Яшен ташы дигән роман өстендә эшли. Язучы 90-нчы еллардагы милли хәрәкәт һәм телевидение оештыру хакында да әсәр иҗат итү турында уйлый. Оның геройлары менә тормышның үзеннән алынган. Бик тә кызыклы, мавыктыргыч 2 китап авторы ул безнең. Очрашуда язучының әсәреннән үзекләр укылды. Аның дуслары, хезмәттәшләре, укучылары, иҗатын сөючеләр тарафыннан бик күп рәхмәт һәм мактау сүзләре яңгырады. Күренекле шәхес чәчәкләр һәм бүләкләргә күмелде. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә ихрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Шубный базар из Пятигорска. Норка, мутон, дубленки. Огромный выбор новых моделей от 15 тысяч рублей. С 12 по 17 ноября ДК КамАЗ. Скидка минус 40% в империи сумок на все. Только 16 ноября. ТЦ Омега, Палитра, Алтынай. В империи на все 40. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан. Сэкономить на такси хотите? Звоните даже в высокий спрос. Везет 92 10 10.